Devam etip ekranlar aldına eski kulatkıda gımır geçirüşçe Ayupov Irşad Yakup olun çakırasım kile. Bugün ol özünün matur tuğan kinin karşılığı. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан бер туган апасы Зөлфия, апалары Фәридә, Фәүзия, Рәхимә, Румия бала аныклары белән котлап, иң изге теләкләрен җиткерәләр. Нәселебез горурлыгы, олы таянышыбыз, ышанышыбыз, яратканыбыз, абыебыз Иршад. Рөхсәт ит сине бүген матур туган көнең белән котлап китергә. Иршатыбыз яңа Зимница авылында урта мәктәпне тәмамлап, Елабуга милиция училищесында белем алды. Кулына диплом алган көннән бирле ул полиция эчке эшләр бүлегендә әтисенең адымнарын кабатлап намуслы хезмәт итеп килә. Эшендә ул дәрәҗәле белгеч, гаиләсендә чын ир-ат буларак булдыклы гаилә башлыгы, ике сөекле кызының яраткан әтисе, тугрылыклы тормыш иптәше. Без кардәшләренә карата ул бик мәрхәмәтле, игътибарлы, туган җанлы якыныбыз. Иршатыбыз, тоймадык та, олыгайып җитеп, тормышыңның җитди вакытына җиттең. Балаларың да инде менә үстеләр. Синең эшең катлаулы һәм шул ук вакытта җаваплы да. Бүген туган көнеңдә, исәнлектә, саулыкта, яраткан хатының Галияң белән балаларыгызның бар казанышларына сөенеп, аларны олы тормышка бастырып, тату гомер итүегезне телибез. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Кадерлебез. Янәшәңдә дошманнар йөрмәсен. Тугрылыклы дуслар гына юлдаш булсын. Бар бәла-казалардан фәрештәләр үзләре саклап, бәхетле кылсыннар сине. Безне дә онытмыйча, туган ягыңа ешрак кунакка кайткала. Энебезнең туган көне яз башларында килә. Яз кояшы сыман назны ул барыбызга бирә. Сөеклебез, бәхетле бул, килмәсен кайгы-хәсрәт. Бары шатлыкка күмелеп гаиләңне алда яшәт. Кызларың үсеп җиттеләр, гаиләңә күз тимәсен. Бер нинди югалтулар да сезнең өйне белмәсен. Бар башлаган эшең уңсын, юлларың туры булсын. Бәйрәмеңдә куаныштан күзеңә яшьләр тулсын. Шөкер Алла, тормышың мул, разый булып яшә әле. Бик матур гомер вакытың, яшеннәрдә яшнә әле. Кадерле Иршад Якубович, без дә бу матур теләкләргә кушылабыз. Бәйрәмегез мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган матур җырны кабул итеп алыгыз.